Август кеше мөбәрәк булсын. Эфирда Саба дулкыннары телевидениесе һәм Атна информацион программасының бу атнадагы чыгарылышын тәкъдим итәбез. Студияда яңалыклар белән сезне мин Гөлназ Гатауллина һәм минем коллегаларым таныштыра һәм кыскача кайберләре турында. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисенең беренче урынбасары Марат Әхмәтов Саба районына эшлекле сәфәр кылды. Районда авыл хуҗалыгы исәбен алу дәвам итә. Хәзер әлеге һәм башка яңалыклар турында тулырак сөйләрбез. 3нче көн Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисенең беренче урынбасары Марат Әхмәтов районыбызга эшлекле сәфәр кылды. Ул актив яшьләр белән очрашты, дәүләт программаларының тормышка ашырылышы белән танышты, халык фикерләрен тыңлады. Әлфия Мөбәрәкова бу хакта тулырак сөйләр. Саба районына эш визиты белән Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисенең беренче урынбасары Марат Әхмәтов килде. Аны район башлыгы Рәис Миннеханов каршы алды һәм озатып йөрде. Алар иң элек Сабадагы Олимп паркында яшьләр белән очраштылар. Казан кунагы, мәктәп укучылары, эшче яшьләр, спортчылар һәм тренерлар белән күрешкәннән соң, алар белән саф татар телендә әңгәмә кырды. Район яшьләре күңел түрендә йөрткән сорауларын бирергә ашыктылар. Аларны бүгенге көндә нәрсәләр кызыксындыра, шулар хакында сөйләделәр. Мәсәлән, 8нче сыйныфка укырга барырга әзерләнүче кыз егылар без мәктәпне тәмамлаганчы бетерме дигән сорау бирде. Ә инде Марат Годович аңа син мәктәпне тәмамлаганчы шәт бетәр дип җавап кайтарды. Ә егетләрдән киләчәктә кем булырга телисез дигән сорауга җавап көтте ул. Шунысы сөендерә, яшьләребез алдында зур хәл итә алмаслык проблемалар юк. Алар Марат Готов улы һәм Рәис Нургали улы белән җылы әңгәмә кырдылар. Сорауларга җаваплар кайтардылар. Узак көттегезме дип сорады Марат Готович яшьләрдән. Әйе, диде араларыннан берсе. Көн эссе мороженый ашыйсы килә диде. Шул арада район башлыгы Рәис Нургалиевич яшьләр өчен махсус мороженый китертте. Дустана әңгәмә тагында җанланып китте. Аннары Марат Әхмәтов белән Рәис Миннеханов Шәмәрдән 2дә авыл территорияларын тотрыклы үстерү дәүләт программасы нигезендә төзелгән йортта яши башлаган Татьяна һәм Руслан Захаровлар гаиләсендә булдылар. Аларның көн күреш шартлары белән кызыксындылар. Захаровлар әлеге йортка моннан 10 көн элек кенә күченгәннәр. Бирегә Марат Әхмәтов килгәнен ишетеп, тирә күршедә яшәүче яшь гаиләләр дә килде. Әти-әниләр әлеге программаны булдырганнары өчен хөкүмәт җитәкчеләренә зур рәхмәтләрен әйттеләр. Яңа гына барлыкка килгән әлеге торак пункт халык телендә 80гә 20 дип йөртелгән программа буенча 11 йорт хисабына тагын да зурайтылган икән. Әти-әниләр бик рәхмәтле һәм шул ук вакытта аларның җитәкчеләргә гозерләре дә бар. Телефон тотмавы, интернет булмавы борчый аларны. Сорау бирелде, җитәкчеләр шунда ук аны хәл итәргә дә керештеләр. Аннары Марат Әхмәтов белән Рәис Миннеханов Шәмәрдән шифаханәсе бинасында урнашкан балкыш тернәкләндерү үзәгендә ял итүчеләр янында булдылар. Гүзерләрен тыңладылар. Үзәкнең эшчәнлеге белән таныштылар, шифаханәдәге ремонт эшен карадылар. Ә без журналистлар соңыннан Марат Готов улы Әхмәтов белән әңгәмә кырдык. Шуннан да Сабага еш киләбез. Һәм еш килүгә карамасын, һәр килгән саен нинди дә булса бер яңа бер моторлык үзгәреш күреп китәбез. Инде бу Сабаның менә бу соңгы бер 20 еллык язмышында мин биредәге булган бу үзгәрешләрне, аның социаль инфраструктура үсеше, у революцион үзгәреш. Без яшь вакытта шулай сөйләшләр инде менә шул зур текә андый моторлыкны. Рәис Нургалиевич үзе дә инде бик шундый креатив, эзләнүчән, һәр вакыт яңалык табарга тырышып эшли торган җитәкче. Әлбәттә менә халык белән очрашкан вакытта да инде югыйсә бөтен нәрсә хәл ителгән кебек, яшьләр яңадан ниндидер бер үзгәрешләр, яңадан ниндидер бер тәкъдимнәр кертәләренә үзегез дә шаһит булдыгыз. Ул ял паркында нинди зур күләмдә башкарылган һәм бөтен төрле мөмкинлеге булган шундый зур мәхәббәт парк. Хәтта Казанның үзе белән көндәшлек итә торган. Анда да әле шушы яшьләр тагын ниндидер өстәмә тәкъдимнәр көтә. Ул бик әйбәт, матур күренеш, чөнки менә шундый эзләнү белән, шундый аралашу һәм бер-беренә аңлашу белән шундый үзгәреш фикерләре туа. Дөрес әйткәнемчә, район башлыгы үзе дә гел йөреп эзләнеп тора инде һәр даим.
Менә Сабаның уртасыннан үтә торган әле яңадан елга буйлап үтә торган бик күп чишмәләр урнашкан, төзекләндерелгән ул урынны да карап үттек. Анда да бик зур. Менә Саба гомумән ул безнең республикабызга менә нинди динамик үзгәреш мөмкин, ул аны менә күпмедер берничә ел алдан үзендә шушыны тормышка ашырып килә торган районыбызның, республикабызның районнарыбызның берсе. Ә сез үзегезнең гомерегезне авыл хуҗалыгына багышлаган кеше. Быелгы үзенчәлекле җәй сезнең күңелне дә борчыйдыр. Елның болай килүенә мин әлбәттә бик борчылам. Дөрес, үткән елгысы бик шундый матур, көчле, саллы ел булган иде, рекордлы. Бик теләгән идем инде министрга, яшь командага инде яңадан да әле ышаныбрак, яңадан да кыюрак максатлар куеп эшләсеннәр өчен тагы кабатлансын иде анда үткән елгы кебек әйбәт ел дип. Менә кызганыч алай килеп чыкмады. Дөрес, республикабызның авыл хуҗалыгының ныклык запасы бар. Ул мондай авыр елларны кичерә белә. Безнең хәтта моннан да авыррак булган 2010 ел язмышы да булды. Безнең язмыштан еллар булгалады инде ул 98 ел, менә шулай иде, хәтердә калган инде яшь вакыттагы. Менә август айында да һава торышының менә булай торуы, һаманда әле дым явым-төшем булмау әлбәттә әле күңелне шомландыра, чөнки көзгечә ачуы бар дигәндәй. Инде аның терлек азыгы, кышлату, башка мәсьәләләре буенча республикабыз ташламас дип уйлыйм мин. Республикабыз авыл хуҗалыгы предприятиеләрен без һәр даим зур ярдәмгә кинәнеп яшәдек. Барыбер да менә үзең эшләп тапкан ул кадерлерәк, бәрәкәтлерәк була. Һәм әле менә мондый елда югалтканны дәүләт ярдәме белән генә каплап булмый әлбәттә. Шуңа күрә бик нык тупланып, һәр тиенне санап, һәр мөмкин булган мәсьәләне хәл итәргә тырышып, шулай итеп бер әле авыр ел кичерергә туры киләчәк. Без аны җиңәбез. Быел Татарстанда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы. Сезнең фикерләр нинди? Минем максатым нәрсәдән гыйбарәт иде? Беренчедән, инде менә күңелендә шушы туган телгә рухи ихтияҗ кимеп бара торган милләттәшләребезнең күңелен уятып ибәрү, йоклаганнарны уяту, инде борчылганнарны әзрәк инандырып, ышандырып, аларның күңелен күтәреп ибәрү. Һәм менә ничектер төрле гамәлләр, проектлар, бәйгеләр, конкурслар, кем белән эшләп була, шулар белән нидер уртак проектлар булдырып, телнең әһәмиятен аның калкурак күрсәтергә тырышу иде. Менә без ул мәсьәләне башкарабыз, әмма ләкин нинди дәрәҗәдә генә эш башкарсак та, без ул бер ел дәвамында гына үзгәреш бирә торган әйбер. Чөнки әле бүгенге көндә бит безнең телебезнең язмышы әле ул югалуга таба бара. Без хәтта аны туктата алсак та, менә ул югалуны, ул безнең өчен әле хәтта зур җиңү булыр иде. Бик күп бәйле төрле дәрәҗәдәге җитәкчеләрнең шәхси үрнәгеннән, бик күп бәйле менә сезнең кебек безнең матбугат чараларында эшләүче җитәкче хезмәткәрләрдән, журналистлардан, чөнки телнең матурлыгын теләсә кем милләттәшләребезгә аның әдәби нәфислеген җиткерә алмаска мөмкин, әмма татар балалар бакчалары, татар телендә белем һәм тәрбия бирүче мәктәпләр, менә безнең милли матбугатта эшләүче хезмәткәрләребез, җитәкчеләребез никадәр зуррак һәм ул туган телгә хөрмәтлерәк икән, шуның кадәр аның шәхси үрнәге дәрәҗәлерәк һәм үтемлерәк була. Менә без үзебезнең әле туган телебезнең матурлыгын беренчедән үзебез танып, икенчедән аның нәфислеген һәм аның күңел ихтияҗы икәнлеген аңлап, ул безнең әниебез теле. Аңа менә шундый дәрәҗәдә мөкиббән карап дип әйтик, аны саклау өчен, яклау өчен без менә ничектер җаныбызны, тәнебезне бирергә әзер төрдә булырга тиеш, шундый милләттәшләр булырга тиеш. Менә күпмедер дәрәҗәдә шушы хисне уятасы иде. Киләчәк яшьләр кулында. Илебездә, туган торган җирләребездә нинди үзгәрешләр, тормыш-көнкүрешне яхшырту өчен ниләр эшләргә кирәк? Бу мәсьәләгә ачыклык шушы көннәрдә районыбыз яшьләре күзлегеннән кертелде. Яшь гвардия Бөтен Россия иҗтимагый оешмасының Саба бүлеге Бердәм Россия Бөтен Россия сәяси партиясының халык программасына тәкъдимнәр җыю максатында яшьләр туры үткәрде. Чираттагы хәбәр.
Алар максатчан да үз фикерләрен кыю рәвештә җиткерүчеләр дә. Бу Саба муниципаль районы каршында эшләүче яшьләр парламент әгъзалары, районыбыз җирлекләрендә яшәүче актив яшьләребез хакында әйтелгән сүзләр. Сабантуй мәдәни спорт комплексында оештырылган чара аларны кабат менә шул максат белән очраштырды да. Яшьләрне район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Каримов сәламләде. Чарада Яшь гвардияның Казан бүлеге әгъзалары да катнашты. 5 командага бүленеп районыбыз яшьләре 10 юнәлеш: мәгариф, сәламәтлек, экология, туризм, мәдәният, социаль ярдәм, төзелеш, авылларны, төбәкләрне үстерү кебек юнәлешләр буенча эшләде. Алда көтелгән сайлауларда өстенлек алып партиядә җиң сызганып эшләячәк депутатларга зур проектлар дәрәҗәсенә үсеп тормышка ашырылырдай гөзәл тәкъдимнәр яшьләребездә байтак. Яшьләрне, балаларны мәдәнияткә тарту, аларның төрле сәләтле якларын үстерергә, шулай ук күбрәк кичләрен өйдә түгел, телефонда түгел, мәдәният йортына чыгып, анда күңел ачып, төрле уеннар уйнап, төрле түгәрәкләр белән шөгыльләнергә безнең төп Максат инде. Максат, Сезнең теләгегез менә проблеманы шунда күрәсез. Ә менә моны ничек шишәргәсең? Сезнең шундый уйларыгыз бармы менә? Аның шишу юллары сезнең күңелдә бармы? Булат, бәлки син әйтеп бирсәң. Яшь белгечләрен дә җәлеп итү кирәктер дип уйлыйм инде беренчедән. Менә уку йортын бетереп, именно менә шул авылга аны алып кайтып урнаштырып, инде бит аренда жильолары бар. Шуның белән җәлеп итеп эшләргә. Унда әле яб якты яшьләр чыкмый. Шуңа күрә вакытны озынайтырга кирәк. Хәтта җәй көне 12-гә кадәрме, кыш көне умырга әле яшьләр мәктәп балалары мәсәлән 9-нчы класста чыгасылар килә, ишләр хәзерләр, ул дәресләрне хәзерләнә унтыла, урамга чыгарга ярамый. Әзрәк кенә вакытны үзәртергә кирәк. Чөнки вакытны, чөнки кояш иртә чыга, тиз бата. Җәй көне якты дип әйтимме? Каникул вакытында инде кирәк тә шулай бит. Мөмкинлекләрне күбрәк эшләргә. Әйе. Авыл җирлеге шәһәр киңлекләре эчендә теләк тәкъдимнәр урын алды. Эш урыннары булдыру, хезмәт хакларын арттыру беркайчан да актуальлеген югалтмый торган мәсьәлә булып кала бирә. Эш башлаучы предприятиеләргә ярдәм итү, салым күләмнәрен киметү, яшь гаиләләргә аз процентлы торак алу мөмкинлекләре булдыру кебек тәкъдимнәр дә бар. Әлегә без бер предложение яздык. Ул инде безнең бензин һәм гомумән алганда инде топливога бәяләрне төшерү, аның өчен ниндидер чаралар күрергә кирәк инде. Шулай ук монда башка командаларны сөзгән карап китәләр безнең белән. Нәрсәләр безнең монда бар? Торак коммуналь хуҗалык гына бәяләрне төшерү мөмкинлеген карау. Шулай ук яңа гына эш башлаган предприятиеләргә ярдәм, эшмәкәрләргә моны инде аңлатып китерә кирәктер. Менә мәсәлән, без яздык яңа яшь индивидуальный предпринимательләргә, шәхси эшмәкәрләргә налогларны төшерү яки аларның страховой взносларын размерын киметү инде. Бүгенге көндә минем үземнең уйлавымча яшьләр өчен мөмкинлекләр бар, бары тик аңларга кирәк. Бүгенге көндә менә бездә бик каты әйтәләр бит инде. Кармак бирергәме яки балык бирергәме дигән шикелле тырышалар безгә балык бирмәскә, именно менә кармак белән шөгыльләнергә өйрәтергә. Бүген мәсәлән шулай ук Российская возможности дигән проект нигезләрендә бик күп төрле проектлар эшли. Мой первый бизнес дигән проект бар. Анда катнашып 1 миллион күләменә кадәр сум акча атып була. Шулай ук сезнең наставник булачак, сезне өйрәтәчәкләр. Шулай ук Лидеры России дигән проект бар. Төрле өлкәләрдә үзеңне күрсәтеп була. Син студентмы, политикмы, культура өлкәсендәме, төрле өлкәләрдә үзеңне күрсәтеп, шулай ук 1 миллион күләменә кадәр обучениегә акча атып була. Шуңа күрә бүгенге көндә мөмкинлекләр бар. Ләкин шуны аңларга кирәк. Бүтән кеше дә ул мөмкинлекләрне күреп тә бетерә алмый, табып та бетерә алмый. Әлбәттә, бигрәк тә бу инде авыл яшьләренә кагыла. Шуңа күрә без бүгенге менә бу предложениеләрне язганда күбрәк инде авыл яшьләре буларак авыл күзлегеннән карап язырга тырышабыз һәм инде безнең авыл тормышы шушы предложениеләрне кабул иткәч яхшыр дип ышанып калабыз. Актив яшьләр арасында укытучы булып эшләүчеләр шактый, шуңа да мәгариф өлкәсенә карата гозерләр тагы да катгыйрак. Кагаз эше үзгәртергә, кагаз эше бигрәк күбрәк балалар эшләргә кирәк, балалар эшләргә вакыт җитмәй. Балаларның вакытлары җитми, барысында эшләре бик күп, үй эшләрендә эшләргә, аннан каладан бик күп кагаз эшләре. Вапарларга, мкрларга әзерләнергә кирәк. Күбрәк аларга физкультура да җитми, алар гел утыралар, ан сәламәтлекләре бетә аның белән.
Менә гомумән дәрестә балалар белән аралашу җитәме укытучының? Җитеп бетмәенде. Бөтенсен программасын эшләргә кирәк, барысында кагазында карарга кирәк, балаларны карарга кирәк, вакыт җитмәенде барысына да. Бүгенге көндә инде безнең мәгариф өлкәсендә үсешкә барыр өчен мин саныйм инде менә бар күп гаиләләрдә бик талантлы, белемле балалар, шын укытучы булырга теләгән балалар. Әмма кемнеңдер анда мөмкинлеге булып үтмәскә мөмкин. Шуның өчен менә инде мин теләрим югары уку йортларында бюджет урыннарын булдыру. Садик яшеннән һәм инде гомумән гаиләдә әти-әниләр белән берлектә укытучы дәрәҗәсен, мәктәпнең дәрәҗәсен, аның устафына туры килердә итеп шәхесне тәрбияләргә. Һәм инде шул вакытта бала инде укуын да дөрес итеп укырга, психологик яктан дөрес тәрбияләнергә, һәрбер инде авырлыкны тиешенчә бәяли белеп, һәрбер дип әйтергә кирәк килеп туган ситуациядан чыгу юлын дөрес юллар белән таба белердәй, аның булырга тиеш киңәшчеләре дә, булырга тиеш яраткан укытучылары да һәм инде үз белеменә нигезләнеп, ул гомумән үз яраткан профессиясын чын мәгънәсендә өйрәнеп бетеп, һәм инде киләчәктә дәген үзе балалар укытырда, я булмаса башка сферада теләп эшләрдәй шәхес булып үсәргә тиеш дип саныйм. Әйе, фикерләр, тәкъдимнәр җитәрлек. Аларның һәрберсе турында уртага салып та сөйләштеләр. Яшьләр катнашында мондый турлар 5 районда үткән, Сабадагысы соңгысы булды. Бу тәкъдимнәрне хәзер бер калыпка туплап тиешле адреска юлларга кирәк. Яшьләребезнең фикерләре бик җитди, бик киң фикер йөртәләр һәм аларның кайбер тәкъдимнәре бик ошады дип әйтергә кирәк. Инде шушы тәкъдимнәрдә безнең үзебезнең депутатларыбызга барып җитеп, нинди дә булса уңай якка ниндидер үзгәрешләр алдагы көндә күрербез дип уйлыйм. Мин инде районыбызның яшьләренә мөрәҗәгать итәм. Менә шушы яшьләр парламенты аша актив булып, җирлек башлыклары аша безнең белән элемтәдә булып, үзегезнең актив позициягызны безгә җиткереп, инде шушы тәкъдимнәрне без дә республикага җитәкчелеккә кертеп, алга таба бергә хәл итәргә теләктәшлек бар. Ахырдан актив яшьләребез ГТО нормаларын тапшырды. Республикада бөтен Россия авыл хуҗалыгы санын алу дәвам итә. Безнең районда да бу мөһим вакыйга ныклы әзерлек белән үтә. Сораштыруның хәзергә 70% тәмам. Тулысынча 30 августка төгәлләү бурычы куелган. Якынча саннар бу ел ахырында, төгәл нәтиҗә 2022 елда билгеле булачак. Алдагы сюжет Тимершык авылыннан әзерләнде. Исәнмесез? Изя апа, ни хәлләрегез бар? Әлбәт. Изя апа, мин авыл хуҗалыгы переписи буенча йөрим. Рәзинә Даминова сан алуны үзегенә башкара. Тимершык җирлегенә килен булып төшкән бу кыз хәзер авыл халкы өчен үз кеше. Микрожан исәп символикасы төшерелгән махсус кием, ачык яшел төстәге бейсболка һәм жилет исәп алучыларны танытучы бер билге булып тора. Хуҗабикә Изия Галимуллина эшнең нидә икәнлеген бер караштан аңлап алды. Бу гаиләдә эре мал асрамасалар да, тавык, чебеш, җиләк, җимеш агачлары бар. Безнең хәзерге көндә 15 тавыгыбыз бар, әтәчләребез бар, 50 чиби асырыйбыз инде. Әле моңарчы біз маллар асырадык, бик күп асырадык, икешәр сыер, үгезләр, бозаулар, сарыклар 20 сарыгы. Шушы бер 2 ел эчендә әле пока асырамыйбыз. Абзарларны яңарту сәбәпле инде. Районда авыл хуҗалыгы исәбен алу буенча вәкаләтле вәкил, эш инструктор һәм 18 исәп алучы җәлеп ителгән. Сораштыру район үзәге байлар сабасында үтмәй. Исеменнән аңлашылганча, микро исәп кечкенә авылларда башкарыла. Барлыгы 8619 хуҗалык катнаша. 81 крестьян фермер хуҗалыгы, 27 авыл хуҗалыгы оешмасы буенча мәгълүмат тупланачак. Авыл хуҗалыгы санын исәбен алуда мин беренче ел гына катнашмыйм. Моңа кадәр мин Сабада идем. Менә хәзер Тимершык авылын миңа бирделәр. Минем өстемдә 428 хуҗалык. Тимершык авылы, Киек авылы һәм Чулпыч авыллары. Авыл кешесе инде ул мал асрый, маллары күп. Әйбәт каршы алалар. Авыл кешесе ачык йөзле. Нәрсә сорасам да бөтенесенә җавап бирәләр. Махсус планшеттагы программага йорт хуҗаларының исемнәре язылмый. Бары тик җир биләмәсе майданы, җимеш бирүче агачлар һәм куаклар, виноград, күп еллык культуралар, терлек саны, кошкырт, куяннар, умарта корты оялары исәпкә алына. Шәхси хуҗалыклардан алынган бу мәгълүмат киң җәмәгатьчелеккә белгертелми һәм таратылмый. Белешмә илнең аграр секторындагы хәлгә нәтиҗә чыгару, киләчәгебезне кайгырту өчен кирәк. Рәзинә үзенә йөкләнгән эшне тамамлау алдында нибары 50 хуҗалыгы калып бара. Бер кешенең адресы язылган. Шунда киреп җир участогын язам инде. Ничә пай җире бар,
ничә кеше яши өйләрендә, пропискада ничә кеше, һәрберсен язып куям инде шунда. Аннан соң җир участокларын ул үзе исәпләп чыгара. Алмагачларны ничә суты печән утырткан, ничә суты бәрәңгесе бар, алмагачларга күпме квадрат метры бирелгән, менә шуларның һәрберсендә үзе мин данныйларны кертәм дәген, үзе исәпләп чыгара инде. Лесна урамында яшәүче Гарифуллиннар күршеләреннән аермалы буларак мөгезле эре терлектә асрый. Бу эш елдан-ел катлаулана. Терлек азыгы кыйммәт, сөтне тапшыру бәясе түбән. Проблемага авыл хуҗалыгы өлкәсенә кырын суккан корылык та өстәлде. Ишле гаиләне ничек тә туйдырырга, тормышны алып барырга кирәк. Авыл хуҗалыгы сонын алу 5 елга бер исәпләнә инде. Инде моңарчыда йөрделәр. Моңарчы бик күп маллар асраган идек, 2 сыер асрадык инде. Бу елларда инде 1 сыер белән генә яшибез. Сон алуларга уңай карыйбыз инде. Аларны алырга кирәк. Безнең авыл җирендә бит инде бөтенсендә белеп торалар. Күршеләр белә нәрсә, нинди сыерлар, маллар асраганны. Шуның өчен бөтенесе дә уч төбендә кебек инде. Планшетка җыелган мәгълүмат район статистика бүлеге белгечләренә тапшырыла. Соннар ирекле кулланылышта түгел. Алар тиешле дәүләт мәгълүмат системасын формалаштыру өчен туплана. Сорау алырга тизрәк үтсен өчен хуҗалыклар үзләренең җирләренә күпме квадрат метр печән чәчкәннәрен, бәрәңге, айрым яшелчә, җиләк җимешләрен, агачлар утыртканнарын санап куйсалар әйбәт булыр иде. Бүгенге көнгә безнең 66%-тан күбрәк исәп алулар үткән. Райондашларыбызны сон алуда актив катнашуда чакырабыз. Бу эшләр тәмамлангач, бөтен Россия халык санын исәпкә алу башланып китәр. Ул 15 октябрьдән башлап 14 ноябрьгә кадәр үткәреләчәк. Хәзергә соннар авыл хуҗалыгы буенча туплана. Районыбыз авыллары буенча старт алган саф сулы ямле саба проекты маршруты бу атнада Шикши авыл җирлегенә барып җитте. Район китапханәсе һәм Татарстан Республикасы экология министрлыгы теләктәшлегендә узучы бу чара һаман саен мотор бурылыш ала һәм катнашучылар, оештыручылар тарафыннан яңалыклар белән байый. Шикшилеләр будай юласын яңартты. Шикши авылының тау итәгеннән юл алган Галим шишмәсе бүген менә шулай матур итеп ясалган ишеге, тирәсендәге уңайлыклары белән халкына игелекле хезмәттә. Безне аның янында мәдәният йорты мөдире Ләйсән Хисматова белән китапханәче Ләйсән Хәйретдинова каршы алды. Кунакчылык халкыбызның асыл бизәге. Шишмә бала чакны, яшьлек эзләрен саклый торган изге урын. Гомере буе туган җиренә тугры калган Рима Исламованың да бу тирә белән хатирәләре яңарды. Шишмә дигәч, иң беренче су буенда үскән кыз бала бит инде мин. Су анан Миша елгасы буенча без өскә таба менеп китер идек, түбәнчтә торганлыктан. Бөтен шишмәләрнең суын эчеп карап, аякларны тыгып, уйнап, шупылдатып җиләккә шуна йөрдек. Инде кайтканда да бөтен шишмәнең суын эчеп кайта идек. Һәм адым сайын диярлек шишмә агып чыгадыр инде монда. Хәзер алар күбесе югалдылар. Галим шишмәсе Фуад Гыйбадуллинның бакча башында гына. Ул аны гаиләсе белән карап, кайгыртып тора. Аның бүгенге йөзе улларының тырышлыгы нәтиҗәсе. Мин уйладым дагы 10 елны шушы теге яктан яңадан трасса салып, шушы четмәне монда чыгарга уйладым. Монда минем мөмкинлегем ул хәл булмаган, мин ПМК тыга төштем дә Талиповтан турба сорадым. Талипов рәхмәт, Илдус Исламович рәхмәт аңа, ул миңа полиэтилен турба бирде. Мин халыкны җыеп, көрәк белән казып, бу тигез урыннан Шәмәрдәннән экскаватор чыгарып казып, biz моны тау кырыйларыннан көрәк белән казып, шушыны 10 елда монда чыгардык. Яңа сулышырдык моңа. Бу әле менә моның су бил исе булганлык белән әзрәк кимеде. Бик мулага бу. Менә шушындай халыкка хезмәт күрсәтә бу шишмә. Халык йөри, кайсы машина белән дә килә. Булай менә чиләк киянтә белән дә килүчеләр бар. Монда казлар юалар, төрле менә кирләр юмыйлар инде хәзер. Нык казлар шикелле менә кескене андый үрдәкләр сыйган малларны юалар. Моның юшканы әзрәк. Менә без үзе 5 литрлы белә без моннан постоянный бу тирәдәге халыклар, авылның башка җирләреннән дә моннан суны алып китәләр.
самауыр қиярға. Шишмәләр иле ул туган як дигән якты сүзләр Шикше кызы, районыбыз шагыйрәсе Илмира Гыймаеваның иҗатында ал тасма булып бара. Галим Шишмәсенең суын әбисе бик яратып эчкән, көндә аңа сулар китергән. Шушы чара буласын белгәч, төн утырып, әбиемне сагынып, шигырь яздым ди. Галим Шишмәсенең җыры хәтерли бала чакны. Яры әле шишмәләр бар, нурларга туган якны. Минем Сәйдә әбием дә эчкән аның саф суын. Салкынлыгы баскандырла йөрәккә ярсуын. Киянтә чиләкләренә сандугачлар кунгандыр. Шишмәләргә барыр өчен кояш белән торгандыр. Синең шилтирәп көлүең шишмәне йылмайткандыр. Күз яшың суларга тамып, таңнарны йылаткандыр. Кирләр шайкаган чагында сузгандыр моңлы җырлар. Эй әбием, синең янда яши шул минем уйлар. Син авыз иткән шымыртның җимешләре бик баллы. Галим Шишмәсе буйлары зирекле, таулы, таллы. Синең йөргән сукмакларны шу белән капламаган. Синең яшьлек җырың әбием кем генә ятламаган. Район үзәкләштерелгән китапханәләр системасы директоры Ләйсән Билалова бу проектның асылы, максаты районыбыз буенча агучы елгаларны туендыручы шишмәләрне барлау, ачыклау икәнен ассызыклый. Бөтенләй игътибарсыз булган шишмәләрне табып, аларга яңа сулыш бирү аеруча әһәмиятле. Һәм гомумән соңгы елларда, бигрәк тә 2010 елдагы корылыктан соң, безнең җирлектә су чыганаклары, шишмәләргә караш тамырдан торып үзгәрде ди мәдәният йорты мөдире Ләйсән Хисмәтова. Менә бу Саимә шишмәсе 2012 елда төзекләндерелгән. Аны бер туган Кауиевлар әниләре исемен биреп яңарталар. Таштан өен торгызалар, килү юлларын, баскычларын ясыйлар. Ул хәзер авылдашлар өчен менә дигән су алу урыны. Тирәсендә ял итәргә дә мөмкинлекләр тудырылган. Саф сулы ямлы соба проектының тагын бер максаты авылларда яшәп килгән, шул җирлеккә генә хас булган юлаларны, гореф-гадәтләрне барлау. Шикшелеләр бүген бодай юу юласын күрсәтте. Зиләйлүк фольклор төркеменә йөрүче апайлар балачакларында елга буенда бу эшләрне күмәкләшеп башкара торган булганнар. Су буенда яттык инде без дөресрәге. Су кыйынып анда балык тотып, һәм аннары эшкә ярый башлагач инде без будай юатырган идек. Менә шушы август айында ашлык бирелә бераз булса да, будай ак оннар улагытта бик исәпле. Шушы будайны башта җилгәрәләр ишек алдында, бераз гына чүпләрен киметәләр, чиләк белән җилле көнне булай чиләк белән тоттыралар да, без балачага канат белән себереп чүпләрен таратып тора идек инде. Ул елларда кулланышта булган хезмәт кораллары, иләк-чиләкләр, тастымал җәймәләр, шырмалардан төшеп, хатирәләрне яңартылар. Бодайлар юылды, кояш астында киптерилде, ул арада җыр биюләр дә башкарылды. Барысы да нәкъ элеккечә, тик яшьлектәр генә артта калды ди Гүзәлия Нутфуллина. Яшьтән хезмәттә күреп үсү булган инде бу. Икмәкнең каян килгәнен дә белеп үсү булган инде бу. Менә шулай дип аннары кипкәч алып кайта торганнар иде, әниләр безгә авыррак булгандыр. Бик күркәм йола. Хәзер инде моны яшьләр бик белмиләр. Тартып кыймаклар, кабартмалар һәм иң истә калганы шүрәк дигән борынгы милли аш. Ул инде булкилардан тора диярлек, табага берничә булки салып, алар кушылып, biz аны шүрәк дип атый торган идек. Әниләрдән исемдә калган бу минем. Һәм әниләр аны иң затлы ризык итеп туйларга, кунакларга барганда пешереп алып баралар иде. Ул бик сирәк пешерелә иде. Zaman башка, җир башка дисәк тә, үткәннәр онытылырга тиеш түгел. Алар буына-буынга тапшырыла торган милли мирас, хәзинә. Бу чарада мәктәп укучыларының катнашуы да нәкъ шул хакта сөйли. Китапханәчеләр тарихи асылыбызны саклауда лаеклы хезмәттә. Бездә бүген 18 август көнне Саф сулы ямлы саба проектының Шикше авыл җирлегендәге маршруты узды.
Без үзебезнең авылыбызның шишмәләре белән таныштырдык, аларның тарихын, Шикшә авылыбызның тарихын сөйләп үттек. Безнең авылыбызда кулланылышта каралып тора торган 5 шишмәбез бар. Шишмәләребез барысы дагы караулы. Халык суга шишмәгә йөри. Саф сулы шишмә суларын эчәбез. Менә без бүген элеккедән борынгыдан килгән Будаю йоласын күрсәттек. Зиләлек фольклор коллективына аны башкарып чыкканы өчен бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. Алар безгә һәрвакыт шулай булышып торалар. Рәхмәт аларга. Хәзер инде шишмә тирәсе көн дә менә шулай шаулап тормый. Элек бит барысы да башкача булган. Ихтыяҗ, хаҗәтләр дә икенче. Бу хакта сөйләүче тере буын барлыгы бәхет диеп килә әйтәсе. Шикшелләр эстафетаны иләбәрләргә тапшырдылар. Киләсе очрашу шушы җирлектә узачак. Физкультурачылар көне Совет чорыннан мирас булып калган күпсанлы бәйрәмнәребезнең берсе. Ул 1939 елдан башлап августның һәр икенче шимбәсендә билгеләп үтелә. Спортчылар, тренерлар, физкультура укытучылары, шушы тармакта хезмәт куючылар, кыскасы физик культураны, спортны, сәламәт яшәү рәвешен яратучылар аны үз бәйрәмнәре итеп саныйлар. Безнең районда спорт белән шөгыльләнү өчен бөтен мөмкинлекләр дә тудырылган һәм алардан файдаланучыларның уңышлары да бик күп. Физкультурачылар көне уңаеннан Олимп стадионында узган бәйрәм чарасыннан безнең чираттагы хәбәрбез. Стадионның алгы сафына тезелүчеләр сәламәт яшәү рәвеше алып баручылар һәм шушы тармакта хезмәт куючы райондашларыбыз. Август аларга физкультурачылар көне билгеләнеп үтү белән тәэсирле. Бу бәйрәмдә уңышларга ирешүчеләр, төрле ярышларда катнашып җиңүләре белән районыбыз данын күтәрүчеләр хөрмәтләнә. Аларны котларга башкарма комитет җитәкчесе Марат Ишниязов килде. Ул райондашларны алар өчен тудырылган мөмкинлекләрдән урынлы файдаланырга чакырды. Без бәхетле, безнең ике кулыбыз, ике аягыбызда бу мөмкинлекләр бар. Исән-сау, уйлап карасак, арабызда шундый кешеләр бар. Бу юнәлештә шушы мөмкинлекләр белән файдалана ала кешеләр дә бар. Менә шуны исәптә тотып, инде икенчесен дә исәптә тотып, безнең районда үзегез күрәсез инфраструктура. Моның белән инде без икмәтләрдә бәхетле һәм biz һәр көнне шуның белән үзебез файдаланып, үзебезнең артыбыздан ягынан шушы юнәлешкә кешеләрне шушында өстерәп, шушы спорт белән шөгыльләнеп, сәламәт яшәүен без һәр вакытта да пропагандировать итәргә. Бәйрәмнең матур мизгеле бүләкләү тантанасы. Бүген җитәкчелек кулыннан бик күпләр исемле котлаулар кабул итте. Токиодагы Олимпия уеннарында катнашкан Зилә Батыршина халыкара класслы спорт мастеры билгесе белән бүләкләнде. Илфат Нәбиуллинга, Илнур Галимҗановка Татарстан Республикасының физик культурасын һәм спортын үстерүдәге казанышлары өчен мактау билгесе, Рамил Габделмановка, Ленар Вафинга, Азат Султановка, Наталья Кирсановага, Айдар Имамиевка, Айдар Хидиятуллинга, Рафил Исрафиловка Татарстан Республикасының спорт отличниги билгесе бирелде. Шулай ук спортчыларыбыз, спорт өлкәсе белгечләре, хезмәткәрләре Татарстан спорт министрлыгы мактау грамотасы, Саба муниципаль районы мактау грамотасы, район башлыгының рәхмәт хаты, яшьләр эшләре һәм спорт бүлегенең рәхмәт хатлары тапшырылды. Районда спорт тармагы юнәлешендә ел әйләнә киң кырлы эшчәнлек алып барыла. Спортчылар ярышлардан кайтып керми. Үзебездә дә төрле дәрәҗәдәге бәйгеләр даими узып тора. Иң мөһиме аларның һәр кайсында зур җиңүләр бар. Районда шөгыльләнүчеләр саны елдан-ел арта. Безнең инде бүген 50%-тан артык кеше актив рәвештә физкультура һәм спорт белән шөгыльләнә дип әйтә алабыз. Шулай ук менә безнең 14нче елда кирип киткән бөтен Россия комплексы ГТО буенча без республикада лидерлар рәтендә барабыз. Ул дивизионга да хәзер күп кеше тартыла. Анда инде үзеңне санап төрле дәрәҗәдәге знаклар алырга мөмкин. Аннан соң монда инде спорт объектлары белән оснащениегә килгәндә безнең район шулай ук алдынгы урыннарда бара. Шуннан да инде без күрәбез. Бездә спорт корылмалары әйбәт состояниедә, югары дәрәҗәдә оснащать ителгән дип әйтергә була.
аларда инде шөгыльләнеп, үзеңне ниндидер уңышка ирешергә булган теләгеңә ирешергә мөмкин дип әйтәсе килә. Спорт ярышлары өчен бүген бай программа тәкъдим ителде. Барысы 15 төрдә көч сынашырга мөмкин иде. Җирдән этелүдә Рушан Миннегуловка тиңнәр булмады. Ул регламент буенча 1 минут эчендә 88 тапкыр этелү ясап шаккаттырды. Йөгерү ярышлары укучылар, яшьләр, ир-атлар, хатын-кызлар арасында төрле дистанцияларга бүленеп үткәрелде. Гимназия укучысы Сабина Хабирова мәсәлән, үзе генә дә эстафеталарда да катнашты. 800 метр оранны ул 2 минут 24 секунд эчендә йөгереп килеп, беренчелекне алды. Татарстан җыелма командасы составын тулыландыручы буларак, аңа спортның күп төрләре җиңел бирелә. Мен 800 метр йөгердем, һәм анда беренче урын алдым. Стрельбада атканым, анда 21-не тидердем дә, әле 1-нче урын. Һәм без 4 кеше эстафета йөгерәчәкбез 400 метр. Отжимаенда катнашмакчы өлгермичә калдым. Азат Султанов стартка баскан укучылары өчен җан атты. Тренер буларак үземне бик җаваплы тоям. Аларның җиңеп кайтуларын үз җиңүемнән мөһимрәк ди. 30 ел эшләү дәверендә мин балалар белән көн сайын без занимация иттек. Бигрәк тә соңгы шул буенча йөгерү, сикерү, спорт төрләре, уен төрләрендә баскетбол, волейбол буенча яхшы нәтиҗәләргә ирештек. Футбол буенча менә бүген инде мин йөгерүче балаларны алып бендем. Уже бездән 1-2 матур нәтиҗә бар. Бер егетебез 2нче урын алды инде. Менә кызыбыз 3нче урынга чыгып бара. Алла bilsa. Менә шулай көн сайын тырышабыз, йөгерәбез, хәлабыз, әзерләнәбез. Ел сайын уңышлар килеп тора безгә. Эшләү нәтиҗәсендә. Һәм инде менә бүген мине бүләкләп киттеләр. Техник, физик культура белән зур рәхмәт җитәкчеләребезгә. Эшләгәнне, күргәнгә. Киләчәктә дә шулай эшләрбез, Алла bilsa. Мәйданның төрле почмакларында старт алган ярышларда спорт белән профессиональ шөгыльләнүчеләр дә, үзе өчен генә йөрүчеләр дә көч сынашты. Шәмәрдәннән Рауия Фәсхетдинова мәсәлән, мәктәп елларыннан ук физкультура белән дус. Газ тармагында хезмәт куя ул. Төп эшеннән тыш спортка да вакытны һәр чак табарга тырышуы турында әйтте. Бүген аңа Татарстан Республикасы спорт министрлыгының рәхмәт хаты да тапшырылды. Иң беренче спортны ярату кирәктер дип уйлыйм бу очракта. Спортны яратсаң инде ул вакытында табып була. Инде кыш көннәрен инде чаңгыда йөрергә тырышабыз инде, ярышларга барырга тырышабыз, җәй көне йөгерәбез. Роллерда йөрибез инде, бассейнда да йөрергә тырышабыз инде, вакыт тапканда. Бар спорт төрендә дә катнашабыз, дөресен әйткәндә. Йөгереп кайткач инде ул чыннан да үзеңне яңадан туган кебек хис итәсең инде. Чаңгыда да шулай ук инде. Оешып утырмыйсың инде. Яшь барган саен бигрәк тә хәрәкәт кирәк икән аңлыйсың. Уже спортны ташламаска кирәк, күбрәк шөгыльләнсеннәр дип әйтәсем килә инде. Бик сөенәм инде мин менә спорт белән шөгыльләнгән кешеләргә карап, яшьләргә карап сөенәм инде. Шөгыльләнгән кеше бик шат инде мин. Сәламәттән дә сәламәт акыл, хәрәкәттә бәрәкәт. Бүгенге ярышларның асылы шушы гыйбарәләрне яклады. Катнашучыларның да максатлары зур нәтиҗәләргә ирешү түгел иде. Ә беренче чиратта сәламәт тормыш рәвеше алып баруны пропагандалау, саулыкны ныгыту, үсеп килүче яшь буынны һәм физик, һәм рухи яктан сәламәт итеп тәрбияләү юлларын, мөмкинлекләрен күрсәтү иде. Сез Сабадлык кунары телевидениесында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Мин һәм иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз. Яраткан илебездә һәр кайсыбыз тыныч, яхшы, мул тормышта, туган телебездә иркен аралашып яшик.